Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Фатир янды, йортта һәм подъездда көйек исе калды. Яңа шәһәрнең 18-нче комплексты яшәүчеләр зарлана. Балалар белән уртак телне ничек табырга? Чаллыда бәхетле ата-ана, бәхетле бала дигән семинар узды. Бу хакта Мәрьям Файрушина. Татар драма театры артистлары премьерага әзерләнә. Яңа спектакльнең репетициясендә Эльвина Андрова булып кайтты. Яңа шәһәрнең 18-нче комплексны яшәүчеләр безнең редакциягә ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Октябрь урталарында 18:06 йортының 2нче катында фатир яна. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, подъездда һаман да көйек исе. Йортта яшәүчеләрнең гомум йорт милкен тәртипкә китерү турындагы үтенечләре җаваплы оешмаларның игътибарыннан читтә кала. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Янгыннан инде ай ярым вакыт узды, ләкин һаман да түшәмнәрне һәм стеналарны агартмыйлар, көйек исе суларга бик комачаулый. Подъездга чыгу мөмкин түгел, бүтән җирдә сөрем һәм көйек исе дип зарлана 18:06 йортында яшәүчеләр. Хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгать итү уңай нәтиҗә бирми. Торакчылар ремонт өчен янгында гаеплеләр түләргә тиеш дип җавап бирә. Монда берәүләр квартираларын сатмакчы булалар. Кеше килә, күрә менә бу хәлне. Борылып китә. Дөрес түгел бит инде. Хоть ремонт бы сделали, мы же все-таки люди. Хәлне аңлатуларын сорап, без 14нче санлы торак эксплуатация участогына мөрәҗәгать иттек. Белгечләр сүзләренә караганда, подъездда агымдагы ремонт эшләре йорт хисабына башкарылачак. Аннары бу сумманы янгын чыгуга сәбәпче булган кешедән алачаклар. Әлегә алар үзләреннән таләп ителгәнне үтәгән. После пожара лестничная клетка отмыта, убрана. Виновник пожара установлен, и сметная стоимость у нас имеется. И на следующий год будем изыскивать средства в текущий ремонт, чтобы выполнить ремонт. Подъездагы түшәмнәр су катыш эмульсия, стеналар эмаль белән буялган. Шуңа күрә сөрөмне тулысынча юып бетереп булмый дип аңлатты белгечләр. Коридорларда кайбер кешеләрнең көйек исен сеңдергән шәхси әйберләре ята. Бу да начар ис чыгуның бер сәбәбе. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Пычрак, чүп-чар һәм начар ис энергетик мәдәният йорты янындагы җир асты кичүендә даими яшәү урыны булмаган кешеләр яши. Узган атнада аларның берсе эше бүлгән. Субаларга карата шәһәрдәшләрдә төрле фикерләр. Кемдер әлеге күренешкә битараф, кайберәүләр яшәү урынын югалтучыларга ярдәм итеп буламы дип борчыла. Сорауга җавапны Лилия Гатина тапты. Әлеге урамда калган ике кеше ир белән хатын ничек әлеге хәлгә төшүләре турында анык кына аңлата алмадылар. Әйтүләренчә, элек заводта электрик булып эшләгәннәр. Менә инде 8 айга якын аларның йорты шәһәр урамнары. Хәзер алар энергетик мәдәният йорты тукталышының җир асты кичүендә яши. Инсульт был. Одна сторона не работает. Вот как ходить, куда? Вот поэтому сидим. А как так случилось, что вы здесь оказались? Забрали квартиру. А кто забрал? Что случилось? Можете объяснить? Не знаю, честное слово. Бу җир асты кичүендә яшәүче бердән бер пар түгел ди шәһәрдәшләр. Аларның саны көннән-көн арта бара. Битараф булмаганнар кемдер акча, кемдер ризык белән ярдәм итәргә тырыша. Әмма шәһәрдәшләрнең барысында мондый күренештән канәгать түгел. Җир асты кичүендә начар ис тора, урыны белән чүп-чар. Ушамый бу кешеләрнең монда утырулары минем. Ни өчен ошамый? Сасы искеле. Менә үтеп киткәндә уже сирегисе, нейсе бөтенесе шулар килеп тора. Узактан утыралар бу кешеләр ел сайын шушында берсе үлде инде. Конечно, чистота хочется, алар бит монда сияләр ис. Әле бүген ярый салкынның да ис юк. Авыр тормыш шартларына юлыккан кешеләр өчен социаль адаптация үзәкләре эшли, бирегә мөрәҗәгать итүчеләр тиешле дәвалану ала, аларга эшкә урнашырга ярдәм итәләр, документларын торгызырга, туганнарын эзләргә булышалар. Предоставление койко-места, организация питания, осмотр специалистами, как психологом, медицинским сотрудникам, если необходимо какое-либо лечение, оказывается содействие в организации данного лечения. Әмма тормышындагы мондый үзгәрешләргә кайберәүләр әзер түгел ди белгечләр. Күпләр бер җирдән икенче җиргә йөреп яшәргә күнеккән. Туры урынын югалтучылар арасында энергетик туткалышындагы җир асты кичүендә ышыкланучы ирле хатынлы сукбайлар кебек социаль адаптация үзәкләренең барлыгы турында белмәүчеләр дә шактый. Шуңа күрә алар ярдәм итәр дип өмет тә итми. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Балалар белән ничек аралашырга Нәшәлуда ата-аналар өчен семинар узды. Танылган Краснодар педагогы һәм психолога Алексей Бабаянц әтиәнләр белән балаларны тәрбияләү серләре белән уртаклашты. Очрашуда хәбәрчебез Мәрьям Файрушина булды. Несчастный человек не может воспитать счастливых людей. Это еще никому в жизни не удавалось. 55-нче мәктәптә үтүче семинарга тулы зал җыелды. Бирегә Чаллыдан гына түгел, башка шәһәрләрдән дә килүчеләр бар. Мы приехали из Казани, потому что не так часто Алексея Бабаянца можно где-то услышать вживую. Да? Это важно в нашей и педагогической деятельности, в деятельности нашего садика, перенять его какие-то наработки. И как родителям нам тоже это важно. Балалар кайбер чагында тыңламый башлыйлар. Ачуланасы килә, но ачуланырга ярамый. Йомшаграк әйтергә кирәк. Килдем тыңларга, ни эшләгәне, и үземә тоже дәрес алырга. Семинарны Алексей Бабаянц алып бара. Ул гуманлы педагогика методикасы авторы, танылган психолог һәм педагог Шалва Аманашвилиның укучысы. Несчастье взрослых очень тяжелая ноша для ребенка. Он закрывается, он не может это вынести и перестает сотрудничать и перестает развиваться. Потому что для него очень важно иметь рядом людей, с кем можно пережить свою судьбу, можно рассказать о том, что происходит. Если родители удручены, если родители сами несчастны, они только могут ругать ребенка. 4 сәгатьлек семинарда балалар белән ничек хезмәттәшлек итәргә, малайларны һәм кызларны ничек тәрбияләргә һәм башка бик күп мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Шараның әһәмияте бик зур, чөнки без бик югары темалар алдык. Һәрбер ата-ана монда үзе теләп килде. Аның ата-ананың сорауы бар. Нишләргә, нәрсә эшләргә? Мондый очрашулар Чаллыда алга таба да оештырылыр дип көтелә. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Салкыннар башлануга инде бер атнадан артык, димәк, шугалак ясарга вакыты җитте. Иң зур масса күләм шул майданы ипподромда булачак. Анда инде бозны катыра башладылар. Төзүчеләр булачак бинаның түбәсен сала башлаган, параллель рәвештә диварларны җылыткычлы панель белән тышлыйлар. Шулай ук барлык кирәкле коммуникацияләр булдырыла. Биредә шулай ук музыка булачак, яңа ел утлар урнаштырачаклар. Объектны тулысынча бер атнадан соң әзер булырга тиеш диделәр. Татар драма театрында яңа премьераның беренче репетициясе булды. Спектакль Зөлфәт Хакимның «Үчле кешеләр» пьесасы буенча куелачак. Спектакльне сәхнәгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының танылган режиссеры һәм актеры Илдар Хәйруллин куя. Тәүге репетицияда хәбәрчебез Эльвина Андрова булып кайтты. Вот, карап тора, так, давай сәнәшергә кирәк. Вот, чыгарып Ягез! Татар драма театры артистлары Зөлфәт Хакимның «Үчле кешеләр» исемле яңа пьесасы өстендә эшли. Әлеге авторның иҗаты хәзерге театр дөньясында аерым игътибарга лаек. «Үчле кешеләр» ул мәхәббәт өчпочмагы турында заманча комедия. Сюжет буенча бик көлкеле һәм кызык әсәр. Миңа калса тамашачыга ошар дип уйлыйм. Ситуациясы шунда аның кызык, көтелмәгән, аннан соң бит Зөлфәтнең теле дә бик кызык, аның теге көтелмәгән ниндидер сүз бәйләмнәре була, юморлы, сатиралы була шундай. Шуңа күрә без үзебездә бик рәхәтләнеп эшлибез. Спектакльдә 5 персонаж, шуларның берсе генә хатын-кыз, Сурия исемле кыз ролендә Зөлфия Галиуллина. Төп герой аннан үч алырга омтыла. Бу минем өчен яңалык, чөнки әлегә кадәр минем комедия рольләрен уйнаганым юк иде. Һәм инде мин бөтен көчемне шул рольгә бирәм. Рауль Гыйләҗев тә яңа жанрда үз көчен сынап карый. Спектакльнең режиссеры аның педагогы булган. Шуңа бергә эшләү җиңел ди артист. Рауль Гыйләҗев авыл участковый ролен башкара. Көнләшә торганрак инде. Аның да хатыны шушындый бай кешегә кияүгә чыккан. Шуңа аларга әзрәк кенә үчле дә бар. Артистларның кызу эш вакыты репетицияләр көнгә берничә тапкыр уза. Премьера көне 20 декабрьгә билгеләнгән. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Всероссийская выставка «Экспокама Мед» с 29 ноября по 1 декабря. Спецпредложение ведущих клиник города и республики в ВЦ «Экспокама». До 1 декабря. Проктолог плюс диагностика. Всего за 1500 рублей. Альфа-клиник. Лечение геморроя. Без боли. Без операции. 200 222.